Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар хакында. Әреген қор астыннан шуп басуы барлыққа келе. Түрлі ағашлар дейсің, нәрсә дейсің, бүтін мусор шушында. Қазанның дәл небесләсендә яшәүчеләр шаң суға. Аларның зарын Нияз Рахман тыңлап кайтты. Ни өчен бүген Ишекле Душанбе киңәшмәсендә Казан читеннән фатирлар алмаскан дәделәр. Иртән бар шундый вакыт, кайчан күп кеше җыела, шуңа бер автобус җитми шул вакытта. Мәсәлән, Руслан Хысыдинов та өйрәнде. Бүгеннән йөк автомобильләре хәрәкәте шикләнә. Грузоподъемность 5 тонн нашей машины. Әлеге шикләүләр кайсы юлларда башкарыла? Шулпан Касымов ачыклады. Татарстанда җитештерелгән сөтне федераль сәүдә шелтәрләрендә сатып булмый. Бу турыда бүген дәүләт сайтында сөйләштеләр. Тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Балыгы һәм карбызлары белән дан тоткан төбәк Татарстанга якынайырга тели. Әстерхан өлкәсе белән үзара хезмәттәшлекне үстерү өчен мөмкинлекләр бик зур. Бу хакта Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәре вакытында белдерде. Бу юлы нинди адымнар ясалды соң? Җирле дуслык оешмасы әлеге юнәлештә нинди эш башкаруы хакында Әстерханнан безнең репортаж. Россиянең көньягында урнашкан әлеге шәһәр Татарстан кунакларын чын мәгънәдә җылы кабул итте. Әстерханда ялларда плюс 20 градус иде. Бүген Әстерхан өлкәсе Татарстан өчен көньякта иң отышлы партнерларның берсе. Моны президент төбәк җитәкчесе белән очрашуда да билгеләп үтте. У нас уже сложились не только деловые, а товарищеские, дружеские отношения. Ике арада хезмәттәшлек турындагы килешү узган ел ноябрь аенда Әстерхан делегациясының Казанга сәфәре вакытында имзаланган иде. Аның бер өлеше турыдан-туры авиарейс булдыру. 2 апрельдән ике арада самолет оча, билетлар күз ачып йомганчы сатылып беткән. Вот этих контактов, вот этих перемещений, вот этого не хватало. Самое главное, вот в апреле эти рейсы запущены. Бу ел имзаланган документ узган елгы килешүнең чаралар планы. На 2 года очень серьезные задачи поставлены по всем направлениям. И социально-культурная сфера, и торгово-экономические отношения. Татарстан – это республика, в которой самые смелые замыслы реализуются. Татарстанда иң кыю һәм креатив фикерләр гамәлгә ашырыла. Без хәзер 90 пункттан торган документ имзаладык. Үзара элемтәләрне киңәйтү өчен мөмкинлекләр дөрестән дә җитәрлек. Ике арада товар әйләнеше бүген 500 миллион сумнан артмый. Сәүдә күләмен күтәрү, эшче кадрлар әзерләү өлкәсендә эшне активлаштыру кирәкте президент. Мы приглашаем вообще наших коллег на национальный чемпионат. Мәдәни багланышларны киңәйтүдә өлкәдә яшәүче милләттәшләрнең ярдәме зур. Төбәктә бүген 60 меңнән артык татар яши. Аларны туплап торуда дуслык милли-мәдәни оешмасының роле алыштыргысыз. Татарстан белән берлектә Тукай һәм Җәлилгә һәйкәл куюга ирешкәннәр. Һәм бу эшчәнлекне дәвам итү зарур ди президент. Республика чиратында Әстерхан өлкәсендәге иҗтимагый оешмаларга киләчәктә дә булышлык күрсәтергә әзер. Я всегда ваш инстаграмчик ставлю. Җирле хакимият белән дә уртак тел табуда авырлык юк ди Рөстәм Миннеханов. Достана мөнәсәбәтләр Инстаграм битеннән үк сизелә. Ике җитәкче бергә балык тотып уңышлары белән мактанды. Ике арада хезмәттәшлек итү дәрьясына салынган кармак та озак көттермәс нәтиҗәсен бирер дип ышаналар. Лейтенант Вулина, Яңа Гасыр каналы. Ут күршеләр белән мөнәсәбәтләр тагын да ныгаячак. Инде чәршәмбе көнне Башкортстанда Татарстан көннәре башлана. Хәзер әлеге зур чарага җитди әзерлек тә бара. Уфада икътисади, мәдәни, мәгариф өлкәләренә кагылышлы вакыйгалар үтәчәк. Аларның иң мөһимнәре белән Гөлнас Сайфетдинова таныштырыр. Бу зур чаралар Башкортстанның татар иҗтимагый оешмалары активистлары белән очрашудан башланачак. Ул дәүләт концерт залында уза. Монда ук мәдәни күргәзмә эшләячәк. Татарстан көннәре ачылу уңаеннан безнең сәнгать коллективлары зур концерт әзерли. Находимся на пороге исторического события. Без тарихи вакыйга алдында торабыз. Мондый чара соңгы тапкыр 1988 елда үткән. 30 ел узган дигән сүз. Татарстан көннәре кысаларында узачак зур концертта иң яхшы иҗат коллективлары, башкаручылар чыгыш ясаячак. Төп вакыйгаларның берсе Уфада Габдулла Тукайга һәйкәл ачу. Ул Нур театры каршына урнаштырылган. Ачылышка әзер тирә юнен тәртипкә китерәләр. Безнең анда миллионнан артык милләттәшебез яши. Аларның хәл-әхвалын өйрәнү, бүгенге көндәге торышын, телне яшәтү, үстерү, саклау, мәдәниятебезне саклау һәм башка менә мәсьәләләр. Уфа дәүләт нефть-техник университеты Татарстанның берничә югары уку йорты белән хезмәттәшлек турында килешү имзалар дип көтелә. Татарстан көннәре вакытында Рөстәм Миннеханов белән Ради Хабиров аерым очрашып сөйләшәчәкләр. Ике як хөкүмәтләре арасында килешү төзелә.
Шулай ук Татарстан делегациясы Салават Юлаев һәйкәленә чәчәк салачак. Бу сәфәр Татарстан-Башкортстан эшлекле форумы белән тәмамланыр дип көтелә. Монда безнең республиканың сәнәгать мөмкинлекләрен тәкъдим итәчәкләр. Без Татарстан белән Башкортстан дуслыгы темасын әле кабат әйләнеп кайтырбыз, хәзер башка темаларга. Казан шитендә төзелә торган арзанлы торак микрорайоннары аркасында шәһәргә транспорт коллапсы яны, йортлар күп төзелә, юллар мондый ташкынга исәпләнмәгән. Бүген Казан мэры андый очсыз тәкъдимнәргә үзе үк кызыкмаска чакыра. Эшлекле дүшәмбе утырышында 2035 елга кадәр исәпләнгән генераль планны карадылар. Әле 10 ел элек Күйек бистәсен күпләр ишетеп кенә белсә, хәзер бирегә гаиләләре белән күченеп килүчеләр арткан, чөнки йорт һәм фатир бәяләре чагыштырмача арзан диләр, әмма мәктәп, балалар бакчалары юк. Шуңа да иртән Казанга йөрүче бердән-бер 90-нчы маршрут автобусына кирип булмый дип зарлана халык. Иртән бар шундый вакыт, кайчан күп кеше җыела, шуңа бер автобус җитми шул вакытта. Ул сәгать 12-ләргә кадәр. Монда күбесен яшьләр күчәләр. Алар квартираны ипотекага алалар. Хәзер инде автобус артты бит. 5 яңа автобус алдылар. Шуңар күрә җиңелрәк, но тулы була. Единственная проблема это транспорт. Шартлар булмаганга әллә бөкләр туйдырганмы? Күйек бистәсендә торакларын сатучылар саны да күбәя. Да, там чуть ли не в половину дешевле, чем жилье в Казани. Кайбер бистәләрдә фатир бәяләре Казанга караганда 2 тапкырга арзанрак, ләкин андый урыннарда транспорт мәсьәләсе һәрвакыт киеренке булачак. Моны халыкка җиткерү кирәк, яңа автобус маршрутларын җибәргәнче ЮХИДИ транспорт инспекциясе белән килештерергә кирәк. Күрше Салмаши бистәсендә бүген вазгыять бераз гына булса да яхшырак. Бөкеләрне бетерү өчен шактый акча түгеп, юлларны киңәйтергә туры килә. Хәзер барлык төзелеш эшләре 2035 елга кадәр исәпләнгән яңа генплан белән килешенеп башкарылачак. Документ инде әзер, аны Мәскәү белгечләре эшли. Россия урман хуҗалыгы федераль агентлыгы бездән генераль планда барлык урман участокларын күрсәтүне сорады. Кадастрга кертергә кирәк, федераль үзәк шуны таләп итә. Казанның генпланын бу ел ахырына кадәр кабул итәргә җыйналар. Документны шәһәр думасы хупларга тиеш. Руслан Хусындинов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда 15 апрельдән 14 майга кадәр йөк автомобильләре хәрәкәте шикләнә. Бу бер күчәренә төшүче авырлык 6 тоннадан арткан техникага кагыла. Юлларны саклау өчен төбәк юлларында авыр йөк ташучы транспорт чаралары хәрәкәтен вакытлыча шикләү турындагы карарга бүген Татарстан премьер-министры кул куйды. Бу турыда тимер ат иярләүчеләр хәбәрдар микән соң юлларга Чулпан Касыймов чыкты. Әнвәр Сафин бүгеннән кертелгән шикләү турында хәбәрдар. Ул районнарга төзү материаллары ташый. Грузоподъемность 5 тонн нашей машины. То есть мы больше 5 тонн не возьмем. Икенче йөк машинасын йөртүче махсус документлары барлыгын белдерде, ләкин сөйләшүдән баш тартты. Бүген министрлар комитеты тарафыннан төбәк әһәмиятендәге юлларда авыр йөк ташучы транспорт чаралары хәрәкәтен вакытлыча шикләү турындагы карар үз көченә керде. 2019 елның 15 апреленнән 14 майына кадәр йөк ташучы транспорт чаралары хәрәкәтен вакытлыча шикләргә. Бу бер күчәренә төшүче авырлык 6 тоннадан арткан транспорт чараларына кагыла. Моннан тыш, республикада 20 майдан 31 августка кадәр һава температурасы плюс 32 градустан артса, шундый ук шикләү кертү планлаштырыла. Бу шикләү федераль юлларга кагылмый, бары тик төбәкләр арасында гына гамәлдә. Казан белән Чаллыда быел шикләү кертеп тормый. Транспорт чарасының авырлыгы тиешле нормадан артып киткән очракта махсус рөхсәт кәгазе кирәк. Аны алу өчен китереләсе зыянны исәпләп чыгарып, алдан компенсацияләү зарур. Бу кагыйдәне бозган чиракта штраф каралган, ул йөкнең билгеләнгән нормадан күпме процентка артып китүенә карап билгеләнә. Шикләүләр азык-төлек хайваннар, ырлык, ашлама һәм почта ташучыларга кагылмый. Шулай ук гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда махсус йөк алып баручыларны да туктатмаячаклар. Авырлыгы 16 тоннадан артмаган ягулык ташучы транспортта искәрмә булып тора. Чулпан Касыймова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда язгы ташу вакыты коткаручылар әйтүенчә, бүгенгә Нурлат районында Ширмешән елгасы аша күперне су баса, Үрнәк авылы халкына бу урынны урап узар өчен 7 чакрым җәяү барасы. Ташу вакытында су биеклеге 2 метр 80 сантиметрга ук җитә. Район җитәкчелеге проблеманы контрольдә тотабыз ди. Су кайбер урыннарда кими дә башлаган. Менә Арча районында Казансу елгасы ярларыннан чыгып, Кәче авылын вакытлыча юлсыз калдыра. Су күтәрелү нәтиҗәсендә бу районындагы Кыят белән Килдурас авылларында да 2 күпер су астында калган.
Алар да су басуын көтіп яши, Казанның Дальний бистәсеннән безгә экологик куркыныч яны дип шалтыраттылар. Кыш көннәрендә әлегә бистә кырында карны вакытлыча чыгарып тору урыны оештырылган була. Без аны гыйнварда күрсәткән идек. Мартта яңадан баргач, барлык өемнәрнең дә эретү полигонына чыгарылмавы ачыклана. Хәзер бөтенесе дә эреп, янәшәдәге күлгә ага башлаган. Ни өчен вакытлыча урын даимигә әйләнә соң? Нияз Рахман шунда ук юл тотты. Территория свалкага әйләнде. Эльсера Пафаскадинова җыел шундый хәл дип үзгәләнә. Быел исә кар күп булу сәбәпле пычрак таулар тагын да биек. Каягына мөрәҗәгать итмәгәннәр, ишетүче юк диләр. Монда чиста гына буладыр. Кыштан соң язга монда безгә үрдәкләр килеп, үрдәкләр йөзеп йөри, бала чыгаралар иде. Хәзер быелгысы елны менә нәрсә булып чыкты. Бу кыш көне төшергән кадрлар монда карны вакытлыча саклау урыны булдыралар. Монысы март айы һәм су булып агучы чүплек. Хәзер хәл тагын да шаккатырлык. Әлеге майданга кыш дәвамында шәһәрнең төрле почмакларыннан кар алып киләләр. Инде хәзерге вакытта ул күргәнегезчә монда чүптән торган тулы бер басу барлыкка килгән. Янәшәдә генә монда бер йырганак һәм бу масса монда эреп төшә, биредә исә чүптән торган кичкенә генә күл барлыкка килә. Әнә шулай күл белән кушылган ул шәһәрдә вакытлыча кар кую урыннары язын чистартылырга тиеш. Бу шәһәр мэриясе карары. Тик ни өчендер Дальний бистәсендә чистартучылар күренми, күрәсем кар эрер дә онытылыр дип уйлыйлар. Базилс каких-то больших строек. Бу карны бит ниндидер төзелеш мәйданнарыннан алып килгәннәр. Астыннан чыккан чүп бит әнә шуны күрсәтә. Дальше через неделю-две даже Алдагы атналарда нәрсә булачагын күз алдына китерү кыен. Астагы урамнарны су басачак. Бүген без бирегә экологлар чакырдык. Алар карлы чүплекне фотога төшерә, җаваплы оешмаларга кисәтү юлаячаклар. Чүп законсыз рәвештә монда кертелгән, кар вакытлыча согласованный. Чүп буенча без тикшерүләр алып барабыз. Физик затларга 1000-нән 2000-гә хәтле штраф, дагысынларга безнең 10,000-нән 30,000-гә хәтле, юридик затларга безнең 100,000-нән 250,000-гә хәтле штраф. Җирле халык пычраксу үйләргә керә башлар дип борчыла, күлнең нинди хәлдә булуын алар күз алдына да китерә алмый. Нияз Рахман, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Фотога да төшерәләр, күктән дә күзәтәләр. Хәлмәт экологлары көчәйтелгән режимда эшли, санитар 2 айлыгы башлануга 2 атна, инде 40 законсыз чүплекне фаш иткәннәр, фотокапкан, квадрокоптер һәм халык үзе дә ярдәм итә. Филиза Хәмидуллина экологлар белән бергә закон бузучыларны тоткарларга чыкты. Бу шәһәр читендәге сәүдә ноктасы. Төзелеш материаллары биредә кыштан бирле җыенып килгән. Экологлар сүзләренчә, чүпләрне сатучылар үзләре чыгарып аткан. В данный момент приглашены собственники. Хәзер әлеге территорияның хуҗасын чакырттык. Оннан аңлатма алып, закон бузу очрагы буенча беркетмә тутырачакбыз. Экологларга ярдәмгә фотокапканнар килә. Водоканал кыйысына канализация суларын законсыз агызучыларны тоткарлар өчен аны март башында урнаштыралар. Бер айда 10 кеше фаш ителгән инде. Бу җайламаларның файдасы зур, ул төнлә дә төшерә. Нинди һава торышы булуына карамастан. Элек бу урынга еш килә иде, хәзер фотокапканнан мәгълүматны генә тикшерәбез. Җәяү кереп булмый торган урыннарда закон бузу очракларын фаш итәр өчен квадрокоптер ярдәмгә килә. Экологлар әлеге җиһазга була быел гына да 50 шундый очракны ачыклаган. Бүген игътибар үзәгендә Зәй елгасы. Бер атна элек кенә биредә тикшерү булган. Берничә минут эчендә чакрымнарга сузылган елга ярын карап чыгарга мөмкин. Без тагын повторно килдек. Квадрокоптер белән взлетели. Елганы карап чыктык. Ел башыннан күзәтү органнары 100дән артык закон бузу очрагын ачыклаган. 5 миллион сумнан артык штраф салынган. Укучыларның да ярдәме бик күп тия. Школьный экопатруль ярдәме белән бик күп мөрәҗәгать итәләр. Фото, сурәтләр, видеолар җибәрәләр. 11нче мәктәп укучысы Әмир Тухтаев быел гына да экологларга 30 мөрәҗәгать юллаган. Ул мәктәп экопатрулінің иң актив катнашучысы. Минем шәһәрне чистарак итәсем килә. Шуңа күрә мин 3 ел школьный экопатрульга җибәрәм. Бүген дә ул ауда җир кардан арынып кына килә ди. Фотога төшерәсе чүпле урыннар да шактый димәк. Әлмәттән Фируза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз салдагы минутларда. Тукай яши күңелләрдә. Büyük şairni nişik iske aldılar? Aygül Bedretdinova reportajında.
Казан Уфа арасында дуслык күпере салдылар. Аның төбәкләрне генә түгел, йөрәкләрне тоташтыруын Фәйрүзә Мәҗитова күрде. И мөкаддәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз. Бүген бар дөньяда татарлар яшәгән һәр җирдә бик шагыйрь Габдулла Тукайны искә алалар. Аның дөньядан китүенә 106 ел, шагыйрьгә нибары 27 яшь була. Кояш балкый, салкынча чиста һава, Тукайны табигать елда диярлек шулай искә ала. Кабри янында рухына дога укыйлар. Габдулла Тукай шын классик, аның әсәрләре һәр буын өчен актуальлеген югалтмый. Әгәр дә яшь кеше менә бүгенге көндә үзен татар дип саный икән, ул Тукайның кем икәнен аңлаячак. Аның шигырьләрен яттан беләләр. Әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Ә җырлары йөрәк түрендә яши. Авылыбызның ямен суы, тәмен беләм, шуңар күрә, сөям җаным, тәнем беләм. Тукайга бүген Мәскәү татарлары да килде. Мәдәни үзәк янындагы скверда торган һәйкәленә чәчәк салдылар. Бусын 8 ел элек куелган иде. Аны бүген Казан музеенда да искә алалар. Монда шагыйрьнең шәхси әйберләрен туплаган яңа экспозиция. Ул кайчандыр үз куллары белән тоткан кадерле әйберләр. Тукайга, гомумән татар халкына бу инде зур ихтирам дигән әйбер. Аннан соң монда киләләр бит әле, чит ил кунаклары да киләләр. 26 апрель бөек шагыйрь туган көне дә күркәм гадәт буенча аның һәйкәленә чәчәкләр салачаклар. Опера һәм балет театрында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясын тапшыру тантанасы һәм концерт узачак. Ә инде шигъри бәйрәм театраль урамындагы менә шушы мәйданда үткәрелә. ТНВ каналы аны турыдан-туры эфирда күрсәтәчәк. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Туган тел проекты Skype аша дөнья татарларын берләштерә, аны Анталия татарлары дип аталучы татар берләшмәсе җитәкчелеге уйлап тапкан. Проектны ярты ел элек эшләтеп җибәрәләр. Хәзер шимбә көннәрендә Татарстанга виртуаль экскурсия оештырыла. 20-гә якын чара уздырганнар. Һәр берсен 80-гә якын кеше карый. Хәзер ул башка илләрдәге татар оешмалары өчендә эшли. Максаты татар теле һәм мәдәниятен саклау. Форматы төрле. Монда татар җырчылары белән очрашулар да, Татарстан музейлары белән экскурсияләр дә керә. Чит илдән килгән тамашачылар, алар татар телендә сыйлар. Безнең менә алар аерылып тора үзенең телгә булган мәхәббәтләре белән дип әйтимме. Мәхәббәт булмаса, алны бер сагыну хисе дип әйтсәм дөресрәк тә булыр инде. Алар безгә татарча экскурсияләр издиләр. Татарстан депутатлары елдагыча салымнары турында декларацияны игълан итте. Реальное время интернет-газетасы керемнәр рейтингын әзерләгән. Бүгенге сонда таныша аласыз. Сайлауга әзерлек дәвам итә. Бүген бер юлы 3 кеше праймеризда катнашу өчен документ тапшырды. Анжела Вавилова исемендәге фонд җитәкчесе Владимир Вавилов, Казан шәһәре мэры Илсур Метшин, Татарстан профсоюз берлекләре федерациясе рәисе Елена Кузьмичева партия эчендә алдан тавыш бирүдә катнашу өчен 70 кандидат теркәлгән. Алар өчен 26 майга кадәр тавыш бирәсе. Сайлау исә 8 сентябрьдә. Татарстан сөтен федераль сәүдә шелтәрләрендә сатып булмый. Хәләл продукцияны дөнья базарына чыгару өчен сертификат юк. Бүген авыл хуҗалыгы өлкәсендә җитештерүчеләрне борчыган мәсьәләләрне парламентның экология, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитетында күтәрделәр. Депутатлар 5 елга исәпләнгән авыл хуҗалыгы дәүләт программасының үтәлешен карады. Тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Татарстан авыл хуҗалыгы товарларын җитештерү күләме буенча Идел буе округында 1-нче, ә Россиядә 4-нче урында. Сөт җитештерүдә ил лидеры. Бездә узган ел 1 800 000 тонна сөт савылган. Артканы күрше төбәкләргә сатыла. Тиздән үзебездә эшкәртеп булачак. Менә бу 4000 тонна сөтне эшкәртү мөмкинлеге туу, ул эшкәртүчеләр арасында көндәшлекне берникадәр үстерәчәк һәм шул исәптән безгә шималга лаеклы хуҗалыкларны канәгать итәрлек бәя урнаштырырга мөмкинлек бирәчәк. Бәя бер мәсьәлә, икенче яктан җирле җитештерүчеләр үз товарларын сата алмый. Федераль сәүдә шелтәрләренә керү Сират күпере узу белән бер икән. Товар җитештерүче һәм сәүдә шелтәрләре белән үзара мөнәсәбәтләр. Бу шул кадәр катлаулы ки,
Шуңа күрә федераль закон һәм анда антимонопольный служба дип фастебетегенде. Монда бик күп сораулар бар. Федераль сәүдә шелтәрләре белән махсус килешү кирәк. Бүген парламентның азык-төлек сәясәте комитетында Пенза өлкәсе депутаты үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. В области проходит, и в этом инвестиционном соглашении прописывается детально. Бездә өлкәгә килгән сәүдә шелтәрләре белән инвестиция килешүе төзелә. Анда күпме эш урыны булачагы һәм товарның ничә проценты безнең җитештерүчеләрдән алыначагы язып куела. Бездә дә бу тәҗрибәне кулланырга кирәк дип килеште депутатлар, чөнки бәяне зур сәүдә шелтәрләре куя башларга мөмкин. Чөнки безнең соңгы елларда күп кенә кичкенә кибетләребез, бизнесларыбыз юкка чыктылар. Һәм аларның алып бара торган мөмкинлекләре зур. Шулай итеп, бер көнне алар инде бәяләрне алар гына куячаклар. Хәләл продукцияне экспортка чыгару президент куйган максат. Тик әлегә халыкара сертификат юк. Алдагы елларда аны алу төп бурыч. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның модульле чаңгы базалары төзү проектларын Россия төбәкләрендә дә кулланачаклары. Бу базалар җиһаз, чаңгылар һәм әлеге спорт өчен кирәк яракларны үз иченә ала. Монда килеп профессиональ спортчылар гына түгел, теләгән һәркем шөгыльләнә. Прокатка алу мөмкинлеге дә бара. Базалар бездә президент программасы буенча төзелә. Быел тагын 8 районда ачылачаклар. Татарстанга ул арада акышларда кайтты. Бу көннәрдә Түбән Кама районында яшәүчеләр әлегә мәгърур кышларны күреп соклана. Шәһәр читендәге халыкта Аккыш күле дип аталган сулыкка берничә пар килгән. Әлеге күлне алар аеруча үз итә, чөнки тирәндә түгел, азык та табарга җиңел. Белгечләр әйтүенчә, акышлар биредә көзгә кадәр булачак. Нибары 4 көн калды. Әйдә ТНВга конкурсына беренче турына иҗади эшләр кабул итү 19 апрель көнне тәмамланачак. Җиңүчеләр КФУның журналистика югары мәктәбендә ТНВ хисабына укый алачак. Моның өчен 19 апрельгә кадәр экранда күрсәтелгән электрон адреска "Минем иң яхшы дустым" темасына эссе язып җибәргә кирәк. Мәҗбүри шарт катнашучының рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханнарын бирүе. Тулырак мәгълүмат исә телеканал сайтында. Казан-Уфа арасында җырдан дуслык күпере салдылар. Казанда 2-нче бөтен Россия татар-башкорт эстрада фестивале ачылды. Ул Россиянең 16 шәһәре аша узып, 29 апрельдә Башкортстан башкаласына барып җитәчәк. Ике республиканың иң популяр, иң моңлы җырчылары җыр сәфәренә кузгала. Моңлы ел вакыйгасыннан исә Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Халык көйләре, милли биюләр, киемнәр, иң популяр җырлар һәм җырчылар. Татар һәм башкорт эстрадасы йолдызлары бер сәхнәдә. Дуслык күпере бу. Фестивальнең үз гимны, үз катнашучылары. Дәүләт ансамбльләре милли яктан бизи, ә җырчылар ел сайын алышына. Өстенлек халык җырларын иң оста башкаручыларга. Халыкларыбызны берләштереп, безнең дуслыкларыбыз тагы да ныграк булсын дигән максатта менә шушы концертлар бик матур үтә. Башкортстан халкы ул моң ярата. Моң ярата, алар әле хәзердә менә бөтен дөньяда шундыйдыр бер җиңеллеккә тартылу үзгәреше булса да, Башкортстанда ул һаман саклана. Фестиваль яңа. Артистлар ике арадагы җырлы дуслык күперенең гомер-гомергә булуын әйтә. Сәнгать әһелләре дә бу тарихи эстафетаны буыннан буынга дәвам итә. Җырларыбыз да безнең бер, эстрадабыз да бер. Җырчылар да күбесе Башкортстаннан килә. Без Башкортстанга барабыз. Шуңа күрә бу инде электән килгән дуслык. Татар-башкорт аларның культуралары бик якын. Ул бердән-бер шундый милләтләр, менә шундый теле аңлашыла бит. Ул даже рус белән украинецлар кебек кенә дә түгел, шуда якынрак аларның культуралары да. Рәсәй коллары буйлап без үзебезнең милләттәшләребезне берләштерәбез. Уларга йыр-моң таратабыз. Дуслык ептерен худабыз. Бу фестиваль ике төбәк халкына моңарчы аз билгеле булган төркемнәрне дә ача. Әйтик, аргамак, этно-рок башкаручылары тамашачыны шунда ук үзенә каратты. Мондый фестивальне 70-нче елларда оештырып карарга уйлаганнар, тик барып чыкмаган. Ә дуслык күпере дәвамлы булыр ди оештыручылар. Узган елда бик матур үтте, бу елда бик зур әзерлек. Мәсәлән, безнең булган концертта 237 артист сәхнәгә катнаша, һәм бүген Башкортстаннан шуларның 100%-е Башкортстаннан, Уфадан килде. Бу инде үзегенә дә Башкортстан, Уфа тарафыннан да безгә булган, безнең фестивальгә булган хөрмәт, ихтирам турында сөйли. Башкортстан халыгы белән Татарстан халыгы мәңгелек дуслык. Шуның өчен шул дуслыкны алып бару өчен, үстерер өчен шул фестиваль яшалган да инде. Шуның өчен алдагы көннәр аның гөлдә яшел кавер буенча барачак.
Икенче фестивальгә беренче бәяне Казан тамашачысы бирде. Башкорт концерты караган юк иде, башкорт артистлары менә шулар бик ошый. Мондай концерт күргән юк әле. Үзара мөнәсәбәтләре бик ошады. Әлеге фестивальнең мөһимлеге шунда, ул Башкортстанда Татарстан көннәре алдыннан уза. 17-18 апрельдә ике республика арасында тарихи әһәмияткә ия булган чаралар билгеләнгән. Әлеге гала концерт аңа кереш сүз дигән сүз. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Спорт яңалыклары белән гадәттәгечә студиябездә Илдар Софилин. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле кич, рәхмәт Фанис. Ботнада безнең Казанда су спорты буенча дөнья күләмендәге ярыш башлана. Гомумән йөзү буенча Татарстан спортчылары Россия чемпионатыннан да медальләр белән кайтты. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Халыкара су спорты федерациясе президенты Казанда зур ярышка әзерлек барышын карады. Ботнада синхрон йөзү буенча дөнья кубогының бер этабы узачак. Әлеге ярыш Россиядә беренче тапкыр оештырыла. Халыкара су спорты федерациясе президенты эшлекле сәфәре белән Казанга күп тапкырлар килгәне бар. Дәрәҗәле кунакны үз итеп каршы алалар. Монда даими рәвештә зур ярышлар оештыру әлеге спорт төрен үстерүгә зур этәргеч бирә ди ул. Судагы төрләр белән шөгыльләнү өчен монда иң заманча шартлар. Казан һәм Татарстан искиткеч сезнең шәһәр спорт корылмалары буенча иң алдынгылар рәтендә. Мин монда килгән саен ярышларның югары дәрәҗәдә оештырылуына сокланам. Монда дөньяның төрле илләреннән җыелган спортчылар шөгыльләнә. Көнгә берничә тапкыр күнегүләр үткәрәләр. Вода тоже хорошая. Су бик яхшы. Гомумән спорт комплексы искиткеч, барысы да заманча, уңайлы. Казанда суга сикерү буенча да үзәк ачырга ниятлиләр. Ул дөньяда бердән шундый әзерлек бассейны булачак. Безгә быел финны 8 кешене җибәрәбез дип игълан итте. Киләсе айларда без аларны көтәбез. Һәрбер төрдә йөзү буенча да, суга сикерү буенча да безнең тренерлар, Татарстан тренерлары. Ботнада лига спорт корылмасында синхрон йөзү буенча дөнья сериясендәге ярышлар узачак. 19 апрельдән 21 апрельгә кадәр монда иң көчле спортчылар осталыкларын күрсәтә. Судагы спорт төрләре игътибар үзәгендә Татарстанлылар Россия чемпионатыннан 16 медаль яулап кайтты. Ил күләмендәге ярыш бу көннәрдә Мәскәүдә үтте. Республикабыздан яклап чыгыш ясаган йөзүчеләрне һәм аларның тренерларын бүген спорт министрлыгында хөрмәтләделәр. Безнең спортчылар Россия чемпионатыннан 3 алтын, 4 көмеш һәм 9 бронза медаль алып кайтты. Моннан тыш безнең егет-кызлар халыкара ярышларда катнашу өчен илнең җыелма командасына да сайлап алынды. Йөзүчеләр хәзер судагы спорт төрләре буенча дөнья чемпионатына һәм җәйге универсиадага әзерләнә. Һәм кайгылы хәбәр. Фехтование буенча атаклы тренер Владимир Житлов вафат булды. Ул көчле спортчылар, чемпионнар тәрбияләгән. Аның җитәкчелегендәге команда зур ярышларда җиңүләр яулаган. Зур югалту белән бәйле Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кайгы уртаклашып Владимир Житлов гаиләсенә телеграмма юллады. Данлыклы тренер белән хушлашу иртәгә иртәнге сәгать 10-да Казанның Горький урамындагы Динамо спорт комплексында узачак. Хәзер башка темага. Уникс баскетболчылары ВТБның бердәм лигасындагы даими чемпионатта Санкт-Петербургның Зенит командасына каршы чыгыш ясады. Җанатарларның рухи көч биреп тору, паркет хуҗаларының җитди әзерлеге барысы да үз нәтиҗәсен бирде. Уенның күрсәткече 74-кә 72 Уникс файдасына. 18 апрель көнне Казан клубы Пермь баскетболчылары белән көч сынашачак. Әлегә менә шундый яңалыклар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта аз болытлы һава. Температура 5 градус. Республикабызда аязучан болытлы һава урыны белән карлы яңгыр явачак. Көче җил тына температура әллә үзгәрми. Төньяк көнчыгышта җылылык 4 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Мензелеевскида урыны белән кар, урыны белән яңгыр явачак. Шәршәмбе көнне көче җил була ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары үзгәрми диярлек. Температура төнләдә, көндез дә плюс саклана. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава 9 градуска кадәр җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр юк диярлек. Температура да әллә ни үзгәрми. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә күктә зәңгәр болытлар күренсә, алдагы көннәрдә җылы һәм яңгырлы булыр диләр. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе, искиткеч тәмле хәләле ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, намаз уку бүлмәләре. Изге Рамазан ае уңаеннан ифтар мәҗлесләре үткәрү өчен заказлар кабул ителә. Моның өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын, урыннар саны чикле.
Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, миллионлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Удивительно комфортный, уютный, целебный, очень вкусный. Санаторий для всей семьи. Бакирова. Наш санаторий. Нәтиҗәле дәвалау, сәламәтләндерү процедуралары, хатын-кыз һәм ир-ат авыруларын дәвалау буенча уникаль программалар һәм профсоюз әгъзалары өчен махсус ташлама Бәкер шифаханәсендә. Бәкер туган җир курорты, рәхәтләнеп ял итегез. Баш калабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми. 8 градуска кадәр җыла. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 66%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.